Һәр авылның үз тарихы, үзенә генә хас данлыклы шәхесләре, гасырлар дәвамында яшь буынга тапшырылып килә торган мирасы бар. Кылбай Мираса авылы шундыйлардан. Районыбызның иң ерак чигендә, Әлки районы белән чиктәш урнашкан ул. Әмма башка авыллардан бик үзенчәлекле ягы белән аерыла бу төбәк. Авылның тарихы үзенең тамырлары белән Болгар тарихына барып тоташа. Хәер, анысы тарихчылар эше. Безнең сүзебез биредә туган, яшәгән, дини гыйлем алган, тарихта тирән из калдырган олуг шәхесләр турында. Габдулла Кариев исемендәге музейдан чыккачта соң күңелдә ниндидер бер рухи халәт саклана. Монда Габдулла Кариев, Габдулла Тукай рухлары, Әхмәт Зәки хәзрәт Сафиуллин рухлары саклана. Ниндидер бер җылылык күңелдә әйтеп бетерә алмаслык уңай бер рәхәтлек. Кылбай Мираса авылы бу. Әнә шундый бөек шәхесләрне биргән төбәктә без. Бай мираслы авыл бу. Үзе зур бер музей сыман. Авыл музей. Без музейны гадәттә бина эчендә күрергә күнеккән. Әмма Кылбай Мираса авылы белән якынрак танышкан саен, моңа тагын да инана төшәсең. Авылга нигез салынганнан бирле күпме сулар аккан, буыннар алмашанган. Бурынгылар белми әйтмәгән, үткәнне өйрәнми торып, киләчәккә юл юк. Бу чыннан да шулай. Мирасалар үз авылының тарихын яхшы белә һәм горурлана. Биредә татар профессионал театрына нигез салучы олуг шәхес, күренекле артист, режиссер Габдулла Кариев туган һәм 14 яшенә кадәр гомер кичергән. Артист Габдулла Шамуков Кылбай Мирасаны театрыбызның кыйбласы дип атый. Без улпат шәхеснең туган йорты нигезендә басып торабыз. Күңелгә кайчандыр бу җирдә нәни Габдулла йөгереп йөргән, авылның матур табигатенә сакланган, яшьтәшләре белән уйнаган, дини гыйлем алган дигән уйлар килә. Кызганыч, артистның нигез урыны буш, шуңа да йөрәктә моңсулык. Нигез ташлары сөйли алса, олуг шәхес турында күп тарихи чыганаклар җиткерелер иде мөгаен. Бүген без якташыбыз, татар театрына нигез салучы, актер, режиссер Габдулла Кариевны бүләк иткән Кылбай Мираса авылында кунакта. Габдулла Кариев турында таныштыру һәм инде музей турында тагын да туры мәгълүмат бирү өчен сүз музей директоры Люзия Камил кызы Вәлиуллинага бирәбез. Безнең музейыбыз 1986 елны төзелгән. Һәм без аның төзелгәне өчен үзебезнең ул вакытлардагы авыл җирлеге җитәкчебез Гөлсирин Сәлимовна Садырдиновага бик рәхмәтлебез. Габдулла Кариевның гомере бик кыска була. Ул 1920 елның 28 январында күзләрен мәңгелеккә йома. Шушы моменттан аның 33 яшендә вакыйлыкка күчкән вакытыннан соң авылдашларыбыз бик үтенеп, бик тилмереп, аның нинди дә булса бер истәлеккә йорты калмасмы дип бик күп инстанцияларга мөрәҗәгать итәләр. Ләкин кызганычка каршы, нәкъ менә 1986 елга кадәр бу үтенечләргә җавап булмый. Һәм инде Гөлсирин апаларның, авыл интеллигенциясының, бөтен укытучыларның, бөтен хезмәткәрләрнең тырышлыгы белән авылдашларның мөрәҗәгатенә республиканың җитәкчеләре колак салып, менә шушы авыл советы булып торган бинадан бушаган авыл советы булып торган бинаны музей итеп оештыралар. Инде шушы көннәргә дә 30 ел вакыт үтеп китте. Шушы еллар içinde Гөлсирин апа, аннан соң Харис Камалетдиновичның тормыш иптәше биредә җитәкче булып эшләде, кызлары эшләде. Шулай ук безнең Галянова Роза апабыз Сахибзада кызы 2000 елдан 2007 елга хәтле бик күп тырыш хезмәтен куйдылар. Һәм авылдашлар белән әйткәнемчә, райондашлар, район җитәкчелеге белән берлектә бүгенгә кадәр кризис дисәк тә, тормыш җилләре төрлечә исә дә, Аллага шөкер, Габдулла Кариевның 130 еллыгына без аның музеенда эшләп, аның юбилеен каршы алырга җыенып яшәп яткан көннәребез. Габдулла Кариев исемендәге музей эченә үтәбез. Биредә режиссерның шәхси әйберләре саклана. Аның кулы кагылган, аның җылысы сакланган әйберләр алар.
Бу экспонаттарыбызны да безгә Галиәскәр Камал театрының фондыннан бүләк иткән иделәр. Тарихы булайрак. Менә шушы бал кашыгына, чәй кашыгына игътибар итсәк, аның менә монда бик матур иттереп уйнап гармун уйнаучы аю утыра. Нишләп алай дисәк, бу Кәрим Тинчуринга безнең Габдулла Кариев бүләк иткән кашык. Чөнки Кәрим Тинчуринның бу кечкенә генә булса да йөрүе шундый аюныкына охшатыбрак йөри торган була. Һәм инде алар дусларча шулай бер-берсен аңлашып яшәгәнгә шундый бүләк ясаган. Габдулла Кариев исемендәге музейда бик кыйммәтле бердән-бер һәм уникаль китап саклана. Ул Әхмәт Зәки хәзрәт Сафиуллинның китабы. Китапның исеме Салават Мәсгуди Түрҗи дип атала, ягъни төрки татар телендә тәрҗемә ителгән бердән-бер Мәсгуди салаваты. Бу экспозициядә без Әхмәт Зәки Сафиуллинга багышланган аның тормыш юлы иҗаты, ул вакытта кулланылган экспонатлар, ул белем алган, ул укыган шушы калын Коръән китабын һәм шулай ук аның турында язылган, гәҗит битләрендә язылган материаллар бу экспозициядә урнашкан. Ким соң ул Әхмәт Зәки Сафиуллин дисәк, Әхмәт Зәки Сафиуллин Сафиулла улы Нырлат районы Кылбай Мырасы авылында туган олуг шәхес, дин әһле. Ул кайчан туган дисәк, аның турында тулай мәгълүматлар, кызганычка каршы гаиләсе турында да, әти-әнисе турында да тулай мәгълүматлар юк. Ләкин аның 7 ел бер төбәсендә яшәгән килене Роза ханым әйтүенә караганда, Әхмәт Зәки Сафиулла Сафиуллин 1896 елның 28 мартында дөньяга килгән олуг шәхес. Әйе, тагын бер атаклы шәхес турында сүзебез. Әхмәт Зәки Сафиуллин ул. 1896 елда Кылбай Мырасы авылында туган. Әтисе иртә вафат була, 7 балалы гаиләсе кала. Матди хәлләре начар булса да, әнисе улының гыйлем алуын теләп күрше Кизәү авылы мәдрәсәсенә укырга бирә. Укуны тәмамлаганнан соң Әхмәт Зәки үз авылына имам булып кайта, шунда гаилә кора. Дин әһелләрен кулга алулар башлангач, 1925-1927 елларда Әхмәт Зәки хәзрәт гаиләсе белән Урта Азия якларына китәргә мәҗбүр була. 1930 елларда зур авырлыклар кичереп Казанга килә. Килгәч эшкә урнаша алмыйча, зур кыенлыклар кичерә. Аларның торырга урыннары да булмый. Ул авылдан киткәндә авылның мулласының хатыны үлә, аның 2 баласы була. Булар юклык булганлыктан Әхмәт Зәки Сафиуллинга булар хәйши булгач, син аның белән кушыл ди, алар ди хәллерәк ди, синең ди тормышың да яхшырыр бераз ди. Һәм ул үзенә биргән тәкъдимне үзенә инде шулай кабул итә, шулай тиештер, миңа яшәргә кирәк дип, мулла хатынын тормыш иптәше итеп алып, шулай алар кушылып Казан шәһәренә китәләр. Аннан соң инде авырлыклар күп күрә, аның үз баласы да менә уш шәһәрләре арасында йөргәндә ул елларда 3-4 баласы вафат була. Аннан соң бу кушылган иптәшенең белән уртак туган балалары да 2 баласы менә газга тынчыгып диемсең мәйет булалар. Ул вакытта әле ул Казанга барып урнашкач, аны әле көтеп тормыйлар. Аның торак урыны да булмый. Ул подвалларда, ул инде менә диңгез буендагы карапларда дип әйтәме, шунда инде 1 көн, 2 көн эчтен гаиләсе белән кунарга мәҗбүр була. Ул аптыраганнан соң нишлей? Инде каяда кемгә дә мөрәҗәгать итә алмагач, яшәргә кирәк, гаилә бар. Казан шәһәренең бер скамьясында аптырап утырганда тавыш ишетә. Әхмәт Зәки киләле монда бирде. Берлеп караса, ак сакаллы, ак киемле бер бабай басып тора. Әхмәт Зәки әйтә, сиңа кирәк бит, син килде. Юк ди, миңа кирәкми, сиңа кирәк ди. Син ди хәзер барды шул җиргә ди. Анда сиңа ди Запаровка бар ди. Анда сиңа ди эш тә бирерләр ди, торак урны да бирерләр ди. Шуннан соң янә берлеп караса, сискәнеп китә Әхмәт Зәки. Ак киемле ак бабай юкка чыга. Аның сүзе аның колагына керә. Юк, бу юкка гына түгел ди, бар имәл ди. Дөрестән дә Әхмәт Зәки бара. Барса, ул анда эшле дә була. Үзенең гаиләсенә торыр өчен урында була. Казанда Әхмәт Зәки хәзрәтнең өенә килеп күп кенә шәкертләр дини гыйлем ала торган була. 1970 еллардан ул Мәрҗани мәчетенең 2нче имамы булып хезмәт итә башлый. 1967 елда Тәлгать хәзрәт Таҗетдин Әхмәт Зәки хәзрәтнең өенә килеп сабак ала.
безнең музейга килгән иде Тәлгать Тәҗетдин. Шунда ул басым ясап сөйләде, ничек Әхмәт Зәки Сафиуллинда белем алганын. Хәтта ул аннан соң югары Казанда түгел, Бохара якларына барып белем алганнан соң да андагы биргән шәкертләрнең белеме Әхмәт Зәки Сафиуллин биргән белем белән чүткенә ди. Ул менә аның белән горурланып, шулай безгә сөйләп китте һәм безнең өчен дә бу бик зур горурлык булды. Әхмәт Зәки хәзрәттән белем алганга күрә, ул Бохарадагы мәдрәсәдә 4 еллык программаны 2 елда тәмамлый. Тәлгать хәзрәттән соң башка хәзрәтләрдә Әхмәт Зәки хәзрәткә килеп гыйлем алганнар. Алар арасында Әстерхан имамы Юныс хәзрәт, хәзерге вакытта Яшел Үзән районы имам мөхтәсибе Габделхамид хәзрәт, шулай ук Татарстанның беренче мөфтие Габдулла хәзрәт Галиуллин, Госман хәзрәт һәм башка олуг шәхесләр. 1980 елда Әхмәт Зәки хәзрәт Советлар Берлегенең Европа өлеше һәм Сибир диния нәзарәте баш казые итеп сайлана. Шулай ук Зәки хәзрәт Гөләмәләр шурасының әгъзасы булып та эшли. Тапкыр кеше булганлыктан, ул инде менә нәрсә дә булса сөйләсә, җавабын тапкыр шаян телле итеп җавап бирә торган булган. Хәзрәт сүзеннән файдаланып, хәзер әйт дигән төсле сорау бирсәләр, җавабын тиз арада бирә торган булган. Әхмәт Зәки Сафиуллин менә инде ул күп еллар үткән, 90га кадәр ул Мәрҗани мәчетендә хезмәт куйган. Әле ул үләр алдыннан да анда хезмәт куйган. Шунда инде ул үзенең шатлыгы эченә сыймаганлыкны, ул аны үзенең булган, күргән авырлыкларын үзенең шәкертләренә сөйләп, шунда ул әйткән. Менә күрдегезме ди, мин Мораса авылыннан чыккан бер гади хәерче ди. Мин бүген Казан шәһәренең имам мәчетендә Мәрҗани мәчетендә имам хатип булып хезмәт куйдым ди. Ул бу миңа горурлык ди. Мин тутырып авызымны әйтә алам ди. Ходай бар ди. Үзем монарга омтылдым һәм ирештем ди. Сез дә иренмәгез ди. Устазым Әхмәт Зәки хәзрәт турында сөйләү һич кенә дә җиңел түгел. Чөнки бу зат бик мөхтәрәм, олуг зат. Ул элекеге галимнәребез Шиһабетдин Мәрҗани, Габделнасыр Курсави, Каюм Насырый, Муса Бигиев рәтендә саналырга лаеклы шәхес. Алар турында китаплардан, язмалардан белә торган булсак, Әхмәт Зәки хәзрәтнең үзен күреп, вәгазьләрен үз авызыннан ишетеп, аның үзеннән сабак алырга насыйп булды миңа дип яза Тәлгать Тәҗетдин. Әхмәт Зәки хәзрәт Сафиуллинга багышлап язылган китапта. Кылбай Морасада яшәүче Роза ханым Камаева әнисе Фатыйма апаның Әхмәт Зәки хәзрәткә кагылышлы хатирәләрен сөйләгәннәрне бүгенгедәй хәтерли. Алар әниләрнең күршесендә торганнар илгәре. Без бала вакытта киткәннәр инде ахыралар. Әни сөйли иде, әни авырады инде безнең. Сеңлесе алып бара иде Казанга больницага күрсәтергә. Алар Әхмәт Зәки абыйларга, бабайларга тукталалар иде инде. Аның хатыны Зәйнәп апа безгә кием салымнар җибәрә иде ул вакытта. Кием салым кытлык иде бит инде. Шул белгәннәрем, шул инде минем әтияни. Йортлары менә монда безнең күрше Валентин абыйлар күршесендә инде, әнинең тәбияттан шунда иде. Күршесендә торганнар инде алар. Менә нинди кеше дип сөйләйде ул аны? Ул инде шул бик белемле кеше дип сөйләйде инде әни. Музейдан чыккач та без Әхмәт Зәки хәзрәт Сафиуллин туган, яшәгән йортка бардык. Заречный урамы бу, гади авыл урамы. Әмма тарихи урам. Бөек шәхеснең тәүге адымнары, беренче теле ачылган, дөньяга карашы формалашкан җир бу. Шөкер, әлеге нигездә гомер итүче кеше бар, әмма туганы түгел. Шулай булса да нигез сүтелмәгән, биредә яшәеш дәвам итә. Күршесендә Гайнетдин абый Усманов яшәгән. Ни уйланды икән хәзрәт, гаиләсе белән Урта Азия якларына киткәндә? Ул чактагы хәлләрне бары тарих кына сөйли ала. 1964 елны Мәскәүдән экспедиция килә безнең авылга. Һәм инде авыл тирәләрендә бер үчтән авыл тирәләрендә тикшерә. Ул экспедициянең кыйммәтлеге шунда бик күп экспонатлар җыеп китүдән кала. Алар менә шушы урында, Кылбай Мораса урында Бөек Булгар заманасында булган авыл дип безнең
тамырларыбызның тирәнлеген билгеләп китәләр. Һәм инде безнең тирә күршедә дә 12 авыл Булгар заманасында яшәгән дигән нәрсәне әйтеп китәләр. Безнең галимебез Шәрбән авылында туып үскән, күрше Аксубай районының Шәрбән авылында туып үскән, безнең урта мәктәбебезне бетергән Әнвәр абыебыз Хайри бик матур иттереп ике телдә, татар телендә һәм рус телендә гарәп илчесе Ибн Фатланның истәлекләрен яңадан тәрҗемә итеп, шуларны бастырып калдырды. Һәм ул бик зур шулай ук бүләк ясап калдырды. Чөнки китапның 46 битендә шушы китапның Ибн Фатлан килгән делегацияның Булгар ханлыгы белән нәкъ менә безнең тугайларда очрашуын язып калдырды. Авылдан соң гына кузгалдык. Әмма вакыт агышы сизелмәде дә. Нык каралты куралы, мәктәп, балалар бакчасы, берничә кибете, мәдәният йортлы булган Кылбай Мыраса авылыннан тирән хисләр белән юлга кузгалдык. Уйлар һаман да олуг шәхесләр тирәсендә. Туган җире Кари Габдулланың, Әхмәт Зәки хәзрәт Сафиуллинның, Кол-Гали исемендәге халыкара премия лауреаты, галим һәм журналист Әнвәр Хайруллинның һәм башка күп кенә күренекле шәхесләрне тәрбияләп үстергән изге җир Кылбай Мыраса. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, Кылбай Мыраса авылыннан без тирән кичерешләр белән юлга чыктык. Биредә без Әхмәт Зәки хәзрәт Сафиуллин яшәгән нигездә булдык. Габдулла Кариев 14 ел буе гомер кичергән туган нигездә тукталдык. Тарихчыларга әле биредә тупланасы мәгълүматлар бик күп. Бер тапшыруда гына барысын да сөйләп бетерү мөмкин түгел. Әле монда тарихны язасы да язасы.